Hayırlı günler, hürmetli tamaşaçılarımız. Bugün kütülgen konaklарға kütülmegen sıraулар tapşıruu bizning konakları Ufa Nur Tatar Davlat Teatri artistkaları. Lenare Hajiyeva, Башкортстанның атказанган артисткасы Гүлназ Бектемирова, шулай Башкортстанның халык, Татарстанның халык артисткалары Фина Валиева һәм Миңленур Сәйтова Гыйзатуллина. Бик шатмын сезне күрүемә. Келгәнегез өчен рәхмәт. Һәм инде беренче соравым, Казан тамашачыларына нинди спектакльләр алып килдегез сез күчтән ишеттереп? Рәхмәт. Хәерле көн, дусларыбыз. Без әлбәттә бу Казан тамашачылары белән очрашуны канатланып, дулкынланып көтеп алдык. Инде 2 мәртәбә безнең кичектерелде гастрольләребез шушы дөньяда афәт шир пандемия барлыкка килгәнлектән һәм менә Аллага шөкер без сездә кунакта. Кичә беренче спектаклебез Фатыйма белән башлап җибәрдек. Зифа Кадырова әсәре буенча спектаклебезне шул тиклем матур каршы алды Казан тамашачысы. Зал тулы, алкышларга күмделәр. Безгә артистларга тагын ни кирәк? Без шулай өйрәнгәнбез Казанга килеп безне алкышларга күмүенә. Инде бүген Аллаһ бирсә безнең Илгиз Зәйниевның Хыял йорты зур залда, кече залда Мансур Гыйләҗевнең Күлмәгез мин үләм. Һәм дә иртәгә 27-се кече залда Күлмәгез мин үләм Мансур Гыйләҗев, Мөдәррис Багаевның зур залда Бермәл шәһәрдә спектакле. 28-е безнең тамамлау гастрольләребезне тамамлау көне. Галия Бану, тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Мирхәйдәр Фәйзи. Рәхмәт. Менә ул спектакльләрдә сез нинди рольләр башкарасыз? Хәерле көн. Фатыйма спектаклендә мин төп героиняның сеңлесен уйнадым. Махинур, Шаян, тормышны яраткан, үз сүзле, шул ук вакытта әнисенең яраткан кызы, шундый образ. Һәм инде Галия Бану, Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бануында Галия Бануны уйныйм. Әйтегез әле, менә башка Галия Бану бит инде ул танылган әсәр дип әйтик, һәм күп режиссерлар аны куйганы бар иде. Менә сезнең Галия Банугыз башка куелышлардан нәрсә белән аерыла микән? Белән дип әйтер идем, безнең режиссерыбыз аны Курчак өйе итеп алды. Курчак шкатулкадагы кебек башлыйбыз бу спектакльне. Әлбәттә инде Галия Бануны күп куйдылар, дөрес әйттегез. Безнең Башкортстаныбызда инде бу спектакль һәм Галия Бану белән Халил рольләре халык күңеленә Фидан абый Гафаров белән Нурия Паирсаева башкаруында кирип калган, яратылып калган. Авторның әсәрен бузмадык. Ничек бар? Классика. Шулай куелды спектакль. Менә Хыял йорты спектакле нәрсә турында белүемчә әле билетлар бар, шуңа күрә хөрмәтле тамашачыларыбыз карап, бүген үк Камал театрының сайтында билетлар сатып алалар. Шуңа күрә бер-ике сүз белән әйтеп китә аласызмы менә һәрбер спектакльне? Ул үзенчәлекле пьеса буларак дөньяга килеп туды. Безнең театрыбызда Илдар Валиев режиссер. Актрис Ләйсән Алтынбаева белән бергәләшеп сөйләшеп Илгиз Зәйниевка чыктылар. Менә шундый безгә тема кирәк дип. Һәм Илгиз Зәйниев үзе теге ничек әйтим, акыллы дип әйтсәң дөрес тә булмас. Ул бит инде профессионал кимәлдә шәп яза әсәрләрне, пьесаларны. Шуңа күз уңында аны тотып, аңа мөрәҗәгать иттеләр һәм ул бик матур сәхнә әйбере китереп тудырды. Бу инде безнең үз ярларын таба алмый йөргән яшьләргә кагыла. Элек бит инде Камуза 40 дигән оешмалар бар иде, шунда танышып бер-берсен табалар иде. Һәркем бит ул ялгыз килсә дә дөньяга барыбер аның кайдадыр бер пары йөри. Кеше аны таба алмый гына. Менә шушы Хыял йорты, шушы оештырып яшьләрне бер-берсен табышалар алар шунда. Ул искиткеч матур спектаклебез. Тамашачылар килеп күрсәләр без бик бәхетле булырбыз. Һәм ялгышмасам, үзегез әйтеп киткәнчә, Күлмәгез мин үләм дигән спектакль. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле Казан тамашачылары.
buyursa bugün Kişi Zalda Külmagizmin Ölen degen spektakl bulacak. Biz o spektakl bilen şolluğa da kilgen edik. Sıra yüzü de kilde karada. Hem de men o spektaklda tüp rolda oynayayım. 80 evine. Banu bilen Galiye indimde. İki gayle, iki simyat turunda. Şunun için tege sirin açıp başası kilmeyi. Kilgeç körülerde bunun tamaşaşına. O piyasa bizden büyük uzak yotkan indi tege keştede hem böyle şitki alıp kuydular o spektaklin için, o piyasanın çünkü bizim tiyatr yaş bitindi, 30 yaşlık kinali. Şuna koramasdan uzak yotuğa koramasdan Azat bizim baş rejissör Azat Zigan için kildi de ilk koyalım yaşlarga deb biz indi türlü o yaştagi artistlarning bizinde endi ikun davrında var bu komediya kolam tomoshachi. Ие, рахмәт зур. Менә әйтегез әле, менә миңа гел кызык, менә артистларга карыйсың да инде, менә уйлап куясың. Нинди юллар аша дип әйтимме соң инде, бәлки берәр нинди кешеләр аның артист булуына ничек әйтим инде, булышканнар дип әйтикме. Менә ничек шулай булды, сез менә ничек иттереп, нигә артист булуын юлын сайладыгыз? Нидән килеп чыкты ул? Бала чактагы ниндидер хыял идеме ул? Менә кайберләр сөйлиләр бит, менә ниндидер актрисаны күрдем дә, шуңа гашык булып, мин дә актриса булам дип. Әллә инде берәнди остазыгыз сезгә син артистка булырга тиешсеңме дип. Артист булу һәркем төрле юл белән килгәндер, шулай бит инде. Менә сез әле сөйләп биттегез, сез сөйләдегез, минем биографиям дип әйтмәй. Барысы да шуңа топ, билеке чактан төпче кыз буларак артистка буласы килде. Телевизорлардан карап, Алла Пугачева, bizim бит инде менә легендар Сәвия Сираева, Нурия Ирсаева, Фидан Гафаровларны карап үскәч инде артистка буласы килде һәм шулай газетлардан укып, әкертенеп сәнгать юлына килдек. Сихри дөнья. Теләгенә тырышкан кудак кагар диләр бит. Шуның өчен тырышып, укып, Аллага шөкер, Нур театрының без беренче карлыгачларыбыз. Махсус җыелдык без 10 егет 5 кыз килгән идек. Һәм Аллага шөкер, шуның 6-сы Нур театрында гөрләп эшлибез. Хәзер без урта буын артистларына әйләндек. Казан безгә бик якын, чөнки беренче көннәрдән студия вакытыннан арып, Казан безне һәр вакыт ягымлы, матур каршы алды. Килгән саен зур бүләкләр, зур исемнәр белән кайтып китәбез. Шуның өчен Казаныбызның якын инде безне яратып, ашкынып 2 елга бер гастрольләргә киләбез. Мен әйтимме? Менә мин киресенчә актриса, артист булырга бөтенләй хыялланмадым. Әмма дә ләкин шуңа карамастан кем генә булырга хыялланмадым мин. Медицина өлкәсендә булырга хыялландым, укытучы булырга хыялландым, юрист булырга хыялландым, хәтта кондуктор булырга да хыялландым. Шуңа карамастан, менә шушы бөтен хыялларым минем артист булгач барсы да тормышка ашып килә. Барсында уйныйбыз бит инде. Ялгышмасам, сез әле телевидениедә дә эшләтәсез. Юк, телевидениедә юк. Булгалый, сирәк булса да булгалый, концертлар алып барабыз телевидениедә, күренәбез. Сәхнә ул һәр возраст өчен дә уникальдыр дип уйлыйм. Яшьләр өчен дә, менә бала өчен дә. Ялгышмасам, сез балалар белән Әйе, мин балалар белән эш итәм. Ярый. Менә безнең хыял йорты турында сөйләдек бит инде. Шул безнең ул уникаль шундый спектакль, без хыял йорты белән, шул спектакль белән балаларга күп, сәхнәләрдә балалар өчен уйныйбыз. Менә бүген дә алар гимназиягә киттеләр. Менә яшьләр өчен уйныйлар. Безнең театр бик күп менә внимание үзелә итә инде яшьләргә. Һәм дә инде ушлары китеп балалар шул спектакльне карыйлар. Төрле возрастагы балалар хыял йортын карыйлар. Сез үзегез, без сезне чакырып калабыз. Килегез, күрегез. Бик матур спектакль безнең хыял йорты. Рәхмәт зур. Сез дә сөйләп китегез инде, сез ничек театрга килдегез? Ничек сайладыгыз һөнәрне? Мин үзем дә аңламый калдым дигән кебек.
Төрле юллар белән, әлбәттә, бәлки чакта без бит инде принцессалар булып киенәбез. Матурлыкка ынтылабыз. Танысыннар, игътибар эчендә генә йөргәнлекне телибез дип әйтим микән. Теге бала чактан мин артистка буларга хыялландым дип яшәмәдем. Тормыш үзе шулай килеп чыкты һәм ул бик уңышлы килеп чыкты. Мин бүгенге көндә бик тә канәгатьмен үземнең тормышымнан. Нык зур теләгем минем бөтенләй генә дә летчик булырга иде. Фина Мансуровна бик яхшы летчик булыр. Яхшы, менә балалар темасына кергәчтен, Ленария ханым, сездән сорыйм әле менә. Балалар белән эш итү ничегрәк менә театрда? Ул бит инде өлкән кешегә бер нәрсә аңлату, име менә сүзеңне ятлап, образ өстендә эшләү, име өлкән кеше бит өенә кайтып, аны үзе эшкәртә дип әйтгәндәме, ничек ул чыгарга тиеш, нинди интонациялар белән эш итәргә тиеш. Ә менә балалар белән эш килгәндә ничегрәк ул? Балалар белән күзлегегездән караганда. Балалар белән эшләгәндә эшләү җаваплылык та түгел. Менә ул үзеннән үзе рәхәт. Улы кеше белән ул бит инде үзенең ниндидер штамплары белән уже килә. Ә бала чага шул тиклем ачык. Ул шул тиклем сиңа ышана. Менә безнең театрыбыз уникаль театр димен мен. Чөнки шул тиклем благотворительностьлар белән дә без занимаемся. Балалар белән күп мәш эшлибез. Әйбәт спектакльләр куябыз. Безнең ул студия балалары безнең спектакльләрдә дә уйный, әкиятләрдә дә уйный. Без проектлар эшлибез, менә Гүлназ белән бергәләп шул студия балалары белән проект патриотический теге үзебезнең Рәсәйгә кагылган инде әйбәт Бродскийларны укыйбыз. Тукайның шигырьләрен укыйбыз, җырларын җырлыйбыз, татар теленә өйрәтәбез. Үзебезнең татар төркемебез бар бит инде безнең. Балалар татар телләрен, татарча җырлыйлар, сөйлиләр. Шул тиклем үзебезнең Нур театрын алар ярата, артистларыбызны ярата. Казанга да киләбез без. Рәхмәт безнең Казаныбызга, чөнки шул тиклем безне яратып каршы ала. Менә театрыбызны, шул школа студиябызны. Менә зур рәхмәтемне әйтәсем килә барыгызга да. Чөнки татар телен белү, үз телеңне белү зур шатлыктыр дип уйлыйм, зур горурлык дип уйлыйм. Шул бәлки кешеләрне өйрәтү татар теленә, шушы татар үзебезнең культурабызга зур эш. Менә зур эш. Шуңа күрә Станиславский әйтмешли, Станиславский гомергә әйткән, артист кеше бала булырга тиеш. Бала булган артист бөтен нәрсәгә ышана. И аның белән рәхәт эшләве. Ә бала чага ул ышана. Ул шул тиклем штампсыз килә, алар белән нык рәхәт эшләве. Ә менә ничек сезнең, бәлки безнең тамашачылар арабызда инде Башкортстаннан да караучылар бардыр дип ышанамын. Ә менә ничек сезнең студиягызга керергә? Ул ниндидер айру отдельно ниндидер көннәрдә җыелышасы? Безнең үзебезнең расписаниебыз бар бит инде, бит. Безнең театр Нур сайтына керәсез дә, анда телефоннарда бөтен нәрсә язылган. Нур безнең студия турында да язылган. Сайт театр Нурның сайтына керсәгез, анда бөтен нәрсәне белеп була. Әйе. Шалтыратыгыз, көтүп калабыз. Анда бит әле ул группада мондый гына балалар шөгыльләнми, анда ул группа солнышка. Әйе, кояш төркеме бар безнең, овызы балалар, теге дети с ограниченными возможностями здоровья дип урысча әйтсәк инде, бит. Шул балалар бер нәрсә, бер генә сүз дә әйтә белмәгән балалар килеп сөйләшә башлый. Алар менә кайсы берләре инде джемперларын, менә кофталарын шәймиләр инде, менә нервничтәләр бит инде бигрәк харап. Шул театр, аларны бөтен менә аларның ограниченияларын ала. Беләсезме? Менә ул ниндидер сихри дөнья, әйе, ул балалар сөйләшә башлый. Әйе, аралаша башлыйлар, сөйләшә башлыйлар. Татар телен исәмесез дип әйтә башлыйлар. Менә искиткеч дөнья безнең театры. Инде Ленарияның сүзләрен хуплап, шуны әйтим әле. Шушы бөтен менә һәрберебезнең әйткән сүзләренә кушылып, кызларыбыз исеменнән, үземнең исемнән, үзебезнең җитәкчебезгә, Фирзат Фәрид улы Габидуллинга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бөтен чабып йөри ул, бөтен нәрсәне булсын өчен. Фестивальләр булсынмы? Менә әле кичәгә күрсәтелгән безнең Фатима спектакле беләбез. Грозныйда булып кайттык. Пермьдә, Кудымкарда, Сообщение фестивалендә безнең Раянова Чулпан иң яхшы хатын-кыз роле алып кайтты.
нинди зур куанычлар белән безнең үткән менә сезон үтеп китте. Шуңа менә балалар студиясы булдыру да Линария Фанавиевна ул янып йөри ул. Әйе, шул тиклем җитәкче безгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Менә сезнең белән очрашуларга да аның тырышлыгы белән бит. Амин, рәхмәт. Менә актриса булгач та бит инде артист булгач төрле рольләр була. Һәм менә әйтегез әле, менә иң яраткан ролегыз нинди иде менә? Ничек әйтим, теге ләззәтләнеп, шундый тәм белән эшләп, ул роль өстеннән теге көн белән төнне аермыйча эшләгән ролегыз. Һәм менә ничек дип әйтим инде? Яратмаган роль юк инде ул артистта. Ну шулай да менә ничектер авыррак бирелгән рольләр була бит инде. Менә бирделәр инде аны, менә ярар инде, кирәк бит инде дип әйе, менә шундый рольләрегез турында сөйләгез. Ул якынлана, без үсәсең ул роль белән. Һәм инде без теге ятладым да чыгып уйнадың, андый чакларда була, теге урысча тиз генә срочный вот диләр бит инде. 9 ай әни баласын йөртә, йөрәге кырында. Бездә шулай спектакльне чыгарабыз, һәрбер образны, һәрбер рольне алар барсы да кадерле. Берсен дә яратмыйм, ошамый дип булмый, ошамаган. Теге әйтәләр, иң ошамаган эшне иң беренче эшләсәң, яратып, бүтәннәрен эшләп китәсең, җиңеллеккә китә дип. Бездә шулай һәрбер рольләребез кадерле. Алар узак яшәгән саен яңадан яңарай бит. Якыная, балан кебек. Шуның өчен кадерле. Менә әйтеп үтәсем килә, без инде менә яңа гына быел Зифа апаның икенче премьерасы үтте бездә. Урланган яшьлек спектакльдә Зифа апаның яңа чыккан китабыннан тиз генә Гүлнур Усманова сценарий менә режиссерыбыз Илдар Валиев куйды миңа героиня ясап инде. Бик күп актрисалар зур рольләрле булдылар, үзләрен күрсәттеләр. Менә бүгенге көндә иң яратып уйнаган рольләремнең берсе, һәрберсенең сүзен беләм, һәрберсенең теге bütün выходы беләсең бит инде. Койсыдыр роль бик ошамаганы да әкертенеп яраттырга, ошатырга, истә калдырга. Бер рольне да рәнҗетәсе килми. Артист кеше бер вакытта да үзеннән канагать булырга тиеш түгел, ул һәр вакыт үз өстендә эшләргә тиеш. Изләнү, әйе. Сезнең нинди рольләрегез бар? Истә калган дип әйтик. Истә калган рольләрем, кызларым, коллегаларым әйтеп үткәнчә, алар минем өчен дә шулай ук кадерле. Әле менә яңа премьера әзерлибез, туташ. Сәхиб Җамал Гыйззәтуллина Волжская багышланган. 24-25 май Аллаһ версә безне премьера көтә. Бу спектакльне сәхнәләштерә режиссерыбыз Азат Җиһаншин. Һәм мин анда инде Волжская, өлкән яшьтә, интернатта. Менә әйтегез әле, менә ул бит инде 1912 елда Нур театрын ачып җибәрә дип әйтегеме, һәм аңа 19 яшь була, яшь кенә кыз. Һәм менә сез роль өстендә эшләгәндә, сез менә үзегез өчен Сәхиб Җамал Гыйззәтуллина Волжскаяны ничегрәк күрәсез? Менә ничегрәк ачтыгыз? Менә без беләбез, 15 яшендә ул театрга эләгә, актриса була, ул беренче актрисалардан булып санала ул. Һәм менә картайган көннәрендә нинди хисләр белән яши ул? Бер-ике аның тормышыннан фактларны әйтеп китә аласыз? Нинди хисләр белән яши? Ул бит инде менә укып тарих битләренә күз салсак, һәр вакыт сәнгать дип янып яшәгән, үзенең җанын, тәнен аямыйча, шуның белән янган да ул. Хәтта шушы йортка килеп эләккәч тә, ул сәхнә әсәрләре кую хыялы белән яши. Әлбәттә, ялгызлыктан беркем дә теге ничек әйтим, кем ничек соңгы юлын, соңгы көннәрен тамамлаганын беркем дә белми. Тик инде укып, аның биографиясын укып, мин аңлыйм, ул бик милләтебезнең бик көчле горур кызы булган. Шушы заманына карасаң, ислам кануннарына каршы килеп, нинди зур эш башкарган бит ул. Роль генә түгел, труппа ачкан. Труппа ачып җибәргән, үзе режиссер, репертуар туплаган. Нинди көч булырга тиеш кыз балада. Шуңа мин инде
берничек тә аны мин кабатларга җыенмыйм да. Азат Надирович та миннән аны кабатлавымны аңа нинди булганлыгын теге менә шулай булырга кирәк дип миннән таптырмый. Мин аның язмышына үземнең органикым белән якынлашырга тырышам, ул кичергәннәрне. Минем органикым ул минеке. Алдашмыйча, ул кичергән язмышны үтәргә кирәк миңа. Бик кызганыч. Ул әсәр, сәхнә әсәре дип әйтәм инде әлегә. Ул беркемне дә битараф калдырмас. Чөнки ялгызлык, хыянат кичерү ул һәркемнең башыннан үтә торган нәрсәләр. Шуңа карамастан ул зур шәхес, зур кеше булып кала. Чиста, саф күңелле, саф күңелле. Рәхмәт зур җавабыгыз өчен. Мин инде зур өметләр белән Алла бирсә. Премьера кайчан була? 24-25 24-25 майда. 24-25 Алла бирсә, ышанып калабыз Казанга да ул спектакльне килерсез әле. Амин. Без инде бик көтеп калабыз. Менә балалар темасына килгәндә, Балалар булды. артист булгачтын бала буласың инде дип әйтеп киткән идегез. Артист кеше бала булырга тиеш дип. Менә бала чактан нинди җылы мизгел исегездә калды? Менә иң җылы менә ниндидер шундый. Менә бар бит ул. Бөтен бала чагыңны хәтерләмисең инде ул, име бит? Әмма дә ләкин менә истә, хәтердә кереп калган ниндидер җылы шундый мизгел турында сөйләп китегез әле. Просто мизгел театр белән Юк, театр белән түгел. Менә бу, бала чакта нәрсә сезне тәэсир итеп, сезнең күңелегездә шундый җылы хисләр уятты. Что ул сезне менә бүгенге көнгә кадәр ул озатып йөри һәм исегездә. Без бит инде барыбыз да авылда туганбыз, авылда үскәнбез бит инде, бит. Менә шул үзебезнең, менә минем өчен ул минем әниемнең яратуы. Әниемнең туган көне, апрель ае җитсә, менә шайтып матур итеп сулар ага, матур итеп чәчәкләр чыга. Менә шул минем күңелемдә шул тиклем яктылык биреп калган. Менә шушы апрель ае җиттеме, гел блеки чагымны искә төшерәм. Менә миңа ана шул яз килү, әнием, апрель айлары, май айлары, менә шундый йылылык калдырган күңелемдә. Менә Казанга да әле менә шулай килдек. Бәхетлемен. Шушы апрель айлары бигрәк күңелемә якын булып ята. Тагын кемне? Без элегрәк Микрофон март айларында килә идек, февраль айларында салкын вакытта ләгәйдек гастрольләр. Быел чыннан да Ленариягә кушылып әйтәсем килә. Апрель ае яфраклар, агачлар уяна, яз башлана. Менә шушы бәләкәй чакка килгәндә инде теге менә Гүлназ әйтте, урау юллар белән килдем сәнгатькә. Мин инде үземчә теге авыл баласы, төпчек кыз буларак та артист буласы килде, телевизордан карап алып Пугачеваның киносын әниемне киендереп, шәлләр, яулыклар буранда сәнәскегә утыртып кино караттылар да. Женщина, которая поет, аны мин күп сөйләдем инде, теге Казан өчен яңалыктыр. Һәм инде әзерләнә башладым үземнең турны дип атала инде. Язга, җәйгә менә яз темасына инде. Шулай итеп киноны карап беттек. Артист буларга җырлап карыйм бит инде, урындыкка басам да тегелә җырлым, тубареткага тегелә дә җырлым. Күлмәк ошамый, алып угашын анда түгел иде. Зур. 8 тәрзә залда йөгереп кенә менәм дә штораларны кисәм дә уртасын гына тегелә кип карыйм, муни ошамый. Ту алды сәленгән, шите сәленгән. Шул 8 тәрзәне әвеш-тәвеш итеп күлмәк эшләдем инде, язга әзерләндем гастрольгә. Шулай итеп бүтән штораларны кисеп, теге изүен генә ачып, әллә шунардан да түгүшегә киткәнмендер инде, шуны түгүшегә дә укып алдым. Һәм инде яз көне әбиләр чыга капка төбенә бәпкәләрен карый, бәрәннәрен чыгара, ялгыз әбиләр инде халлар, мәрхүмнәр инде белеп беттеләр авылда. Мин чыгып шуларга концерт куйдым. Безнең авылда юл уртасында куе бар иде. Шул куега җыелалар, куе кырнаенда әбиләргә концерт куям, җырлыйм, биим. Менә шушы теккән костюмнар белән инде үземнең. Менә шушы балачак һәр вакыт яз җитү белән бәпкә үләне чыга. Теге сразу шушы бәләкәй чак искә
иске килеп төшә инде. Менә шушы яз ае чыннан да бала чакта артист булуда бөтен нәрсә бергә бәйләнгән инде. Рәхмәт. Бик узак. Юк. Без бит шуның өчен җыелдык. Сезнең белән якынрак тагын танышыр өчен, сезне ишетер өчен, сезне тыңлар өчен. Шуңа күрә зур рәхмәт. Буласы килгән дип уйламагыз. Артист буласы килгән. Аннан таш мин үзем тегүче кыз буларак. Тракторда да йөридем, онда да хирургта идем, теге кышкырт күп иде, маллар, шуларның аяклары сынса бәйлим, тоже хирург булдым. Мәктәптә укыган елларда без бит инде төн караңгы төннәргә хәтлем элек гармоннар тартып авылда моң агылып тора иде. Кич чыгарга әзерләндем, матур итеп кенә киендем. 5нче класслар булды микән. Әнкәй үзенең бидрәсен асып алган мәрхүмкәем сыер савырга чыгып китеп бара. Артыннан карап калдым. Нинди күңелсез тормыш. Ә мин һәр вакыт клубка чыгачакмын. Кашан гына булса да, олгайган көнемдә дә бер кашан да клубка чыкмый калмаячакмын бер көндә дип. Әнкәй кереп китте сыерын савырга. Таңга хәтлем нишләптер бәйрәм булды микән? Таңга хәтлем яшьләр йөридек. Капкадан кереп барам. Әнкәйне уятмаска, берсе дә күрми калсын, верандага гына кереп ятам, йокларга дип. Капканы әкрен ачсам, шул ук бидрәсен тотканы әнкәй басып тора. Сыер савырга иктән чыгып бара. Миңа караганда башын гына селкеп басып тора. Күңелсез тормыш. Минем күңелемдә уелып калган, шуннан тагын бер Мәүлид апа безнең күрше апа гел эштән кайтканда миңа 5 яшьләр иде микән. Һәр вакыт аның эштән кайткан вакытында тау башында басып көтә иде мин. Миңа токмаклар өйрәтәләр иде. Анда төрлесе бар иде токмаклар. Һәм ул тыкырыктан күренү белән мин эш сәгатемне башлап җибәрә идем. Кычкырып, җырлап аны каршы алам, әйе, каршы алам. Шул минем Мәүлид апа аны бездә актер Роза Пәшли бит. Алар танышлар. Ул хатта сөйләп алган. Безнең әле бүгенге вакытта эшләп апабыз. Шул кызык хәлләр Рәхмәт. Гөлназ ханым. Минем алар бик күпләр инде. Мәдәләк мен сез беренче сорау бергәчтен, иң беренчесе минем күз алдыма әбием белән үскән чорым килеп басты. Мин шәһәр кызы булсам да, үзем Октябрьский шәһәреннән 3 яшькә тиклем кадәр әбикәй, бабкай дип әйтәбез безнең якта. Алар белән алар тәрбиясендә үстем. Әбиемнең йомшак куллары белән мине сөюләре. Иркәләүләре. Аның миңа өйрәткән беренче дугалары. Күп инде алар. Ниядер менә бүген әби әниләренә яз сөйлибез. Менә беренче тамашачыбыз әбиләр, әниләр, нәниләр бит инде һәр вакыт. Шул менә шул әбиләрнең битләрендәге сырлары, тырнакларындагы теге тырнак уралары, үлән йылыкканнар, шулар оляпкычлары бәйләгән, теге сүләнә нәрсәдер эшләгәннәре менә ниядер шушы менә сез әйткәч шушы килде дә басты. Менә безнең беренче тамашачыларыбыз авылдагы күрше күлән, әбиләр, күршеләр, туйга барып җырлый идек, бии идек. Сезнең тәсир без авыл балалары. Авыл балалары без. Сезгә шул соравыбыз өчен килеп чыгалар. Менә соравы биргәннәре юк. Рәхмәт. Һәм инде менә тагын минем сорауларым күп инде. Әле алда. Менә әйтәсем, сорыйсым килә. Театр бит инде ул бик катлаулы сәнгать. Һәм үзегез дә әйтеп киткән идегез менә алдагы минем биргән сорауларда артист гел үз өстендә эшләргә тиеш дип. Әмма дә ләкин менә соңгы арада дип әйтик. Үзегез өчен менә актерлык профессиясында ниндидер яңалык ачканыгыз бар идеме? Ул бит инде теге роль өстендә эшләгәндә дә, бер инде китап укыганда да теге ничектер, менә булай икән бит әле ул дип, менә профессиягә карата андый мизгелләр юк идеме? Күбрәк ничегрәк бу сорауга җавап бирергә. Например, мәсәлән, артистлар күпчелек комедия өстендә генә эшли бит инде, комедийный артистлар була, кемдер драма гына, кемдер җырлап кына йөри. Без Гөлназны һәр вакыт күз алдында гүл җырлый, матур моңлы Галия Бану.
Әле менә кичә чыкты да совершенно другой амплуаны чыкты да бәрде. Авыл кызлары теге усал, шустрый. Без аны гел җылап героиня дип кенә. Менә үзе дә җылап утыра торганым. Җылап утыра. Җырлап кына Гүлназны котларга мөмкин, яңа гынаның табадан төшкән белен кебек Башкортстаныбызның отказанган артисткасы исемен алды, лайык булды. Югары исемле булды. Теге җылак кына димим. Менә гел шундый рольләр уйнады да, кичә чыкты да кире, шоя, усал, шустрый кызны уйнады да бәрде. Мин дә күбрәк һәр вакыт миңа комедия рольләре бирәләр иде. Күлдерә торган менә соңгы премьера алдыннан Илдар Абыйвалиев үзе күбрәк бирде инде, үзе мин актриса ясады, менә ничә ел безнең Нур театрында эшли, 17-8 бит. 20 ел дәврендә Илдар Абыйның бүтән спектакльләрендә. Уйнарга туры килде аның һәрбер спектакльләр озын гомерле. Менә урланган яшьлектә чыкты да мин шоя ут тик тора алмый торган артистканы илбегәләде дә куйды, биләде дә куйды. И мине тик кенә тоту бик сирәгәй бит теге. Ә монда совершенно другой борды да, амплуа ясады да куйды героиня. Ялата торганда, усал вакытында йомшак вакыт, күбрәк йомшаклыкны хатын кызның Ганин-Дисов биш бирде дә салды инде. Менә минем өчен мин инде уже курка да башлаганым һәр вакыт. Громбаба чыга да кычкырып, усал, шустрый рольләр уйный торган актрисам. Менә соңгы вакытта күбрәк гөл комедия уйнаганнан соң шундый рольләр да кирәк икән. Үземне шул яктан да ачасы килеп китте, тагын шундый рольләр уйныйсы килеп китте. Кинода төшәсе килә. Менә без бит инде һәр вакыт юк интервью бирмим, алар бирсеннәр, алар сөйләсен дип без. Сөйли үзебез остарасың икән ул. Теге гөл читкә генә үзеңне тоже тибәргә ярамый. Шул мәгълүм. Миңа калса артист өчен ул һәрбер роль, һәрбер спектакль ул яңалык, үзе бер ачыш бит инде, чөнки образлар кабатланмый бит. Бигрәк тә синең халәтеңә туры килмәгән образлар уйнау зур ачышта, кызыкта, яңада яңалык та ие. Әйтәсем килә, менә томаша да бит инде, менә томашачылар безне көтәләр. Артист яраткан артистларын төрле рольдә күрергә. Менә урлаган яшьлек, бит. Илдар абыйга зур рәхмәт ул спектакль өчен. Менә Миңнурны карыйлар, тамаша, ничә тамашачы мә килеп әйтте. Менә Миңнурны шушы образда күрү безгә шул тиклем яңалык булды ди. Ул дигел теге комедияда, гел комедияда гына уйнап да, монда бүтүнү икенче төрле итеп амплуада ачтык Миңнурны. Кешеләр менә шаккатып утыралар. Халык өчен без артист буларак төрле рольләрдә күрәсе килә, төрле краскаларда күрәсе килә халыкның. Теге бер генә амплуага кертеп уйнату гына түгел. Менә шуңа күрә менә Миңнурны халык менә тамашачы шулай дип әйтә. Шул тиклем икенче яктан күрдек, карадык, шундый талантлы актриса инде ул дип әйттеләр миңа үземә лично. Миңнур. Авыл кызын, авыл хатынын уйныйсың да. Островскийда Лебедкинаны биреп куйды Илдар абый. Тагын богатая, самолюбивая, үзен яраткан гына бай хатын, яшь егетләр кырында гына йөри торган. И тоже миңа сораулар бирделәр. Диләр коллегалар да, режиссерлар да, уйный алырсың микән? Мин гел урыс темасыннан качайдым, гел авыл, доярка, шундыйларны туры килде күбрәк. Ә монда яңадан яңа үсеш, яңадан яңа тагын да яңаны зисе килә башлый. Я бит әле менә әлегә безнең фестиваль театрда, бит. Журналистлар, даже менә критиклар әйттеләр бит инде. Миңнур турында актриса шул тиклем үзенең костюмнарын, шай матур итеп тотышы, костюмда шай бик мактадылар. Миңнур ул төрле рольләрдә уйный. Безнең театрыбызда Аллага шөкер менә труппабыз бик зур, матур, бинабыз, Уфабызның уртасында. Безнең театрыбызда бүтән шартларда туган, темагыздан киттем инде. Аллага шөкер, чыннан да менә безнең баш режиссерыбызга рәхмәт, директорыбызга рәхмәт зур иттереп. Бездә 3 зал бит, 3 залда да һәр вакыт параллель спектакль бара. Безнең театрыбызда күп
Төрле урыс классикасы, татар классикасы һәм менә яңа гына бит инде менә премьера булды Зифа апа Кадырованың әйбәт. Менә әле тагын бүген өйләнәм мәсәлән. Әле өйләнергә яңа премьера Софиуллинның әйе. Аллага шөкер театрыбызда шундый без Казанны яратабыз. Дип әйтәсем килә. Режиссерлары белән эшләргә күп туры килде, Аллага шөкер. Фәрит Бикчентаев белән, Ринат Аюпов белән, көз спектакле белән бит инде яңгырадык без. Нур театры ачылган вакытта гына, Аллага шөкер. Ринат Аюпов килеп бездә спектакльләр һәм менә Көзне ялгышмаса Фәрит абый куйган. Фәрит абый куйда Гөлсемне уйнап, икенче пландагы хатын-кыз роле өчен дипломат, менә институтны бетеп, яңа рольләр гына уйный башлап дип әйтәсем килә, шундый зур исемнәргә менә кичә безнең бит инде ачылганда Башкортстанның Татарстанның атказанган исеменә лаек булды Гөлназ Мөхәммәдиева, Сәвия апабыз бит инде зур медальгә лаек булды, дуслык медалена. Шуның өчен Казанга килгән саен бушка әйтмибез, матур грамоталар алдылар артистларыбыз, дальнейшем юл. Менә Гөлназыбыз уялып кына утыра минем кырымда, ул безнең Казанны тәмамлап Фәрит абыйның укучысы. Аллага шөкер, бүгенге көндә безнең Нур театрында махсус укытылдылар бит инде, яшьләребез эшли, аларның курсы гөрләп, менә яшьләр буын басып килә безнең аякка инде, безнең арттан театрыбыз гөрли. Аллага шөкер, артистларыбыз шәп, көчле, егетләребез, көчле кызларыбыз бар. Рәхмәт зур. Нәфина Мансуровны яңа гына табадан төшкән белән Татарстанның атказанган артисткасы исемне алды, лаек булдылар. Аллага шөкер, театрыбыз яшәячәк Аны тә. шулай без. Канәгать безнең. Һәм менә актерлык һөнәренә килгәчтен тагын бер соравым, соңгы соравымдыр дип ышанып калам. Сезне газапламас өчен. Алайда менә әйтәләр бит комедияны уйнарга авыррак дип, менә драмага караганда. Име бит. Менә нәрсә белән бәйле микән ул? Чөнки бер карасаң бит инде син чыгып, үзең дә ләззәт алып, уйнап, сикереп, күңел ачып, тамашачының күңелен күтәреп, аның көлгәненнән үзең ниндидер энергия үзеңә алып, спектаклеңдә уйныйсың. Драма әсәрләрендә инде киресенчә син шулай ук бирелеп, теге кайгы хәсрәтләргә батып, алайда менә миңа калса драма авыррактыр инде ул. Чөнки син башка хисләргә, башка уйларга, башка ниндидер йогынтыгыларга биреләсең комедияга караганда. Менә сез ничек уйлыйсыз? Әйе. Алай дисәң, комедия, койда комедия, шунда трагедия бит инде. Кеше күлдерәм дип бездә килер. Шул тиклем нишкә иттереп шын сүләргә, кеше күлсен өчен. Аны күлдерәм дип кытыклап булмый. Үзең ышанып, үзең чын сөйләгән саен гына кеше көлә. Кеше елатам дип үзең елый алмыйсың. Даже елатыр өчен дә шул тик Илдар абый миңа теге чакта бит менә балконнан төшкән мәхәббәттә. Иштәм куда дип сөйлисең. Елмаеп, мин елмаеп сөйләгән саен үземне җыеп, шуның саен кеше елый. Мин кеше елатам дип сөйләмим, мин шын иттереп сөйләм, микрофонымны да оныткан. Әйе. Уйный башладым, микрофонымны да онытканмын. Или дано, или не дано. Әйтәбез бит инде, һәркемдә комедияда уйный алмый артист. Ул берничә генә штук була театрда, коллективта, жанрда эшли ала торган. Ул теләсә кемгә биреп була рольне. Но аның сифаты икенче төрле була. Мин шулай дип уйлыйм, комедия жанрында уйный алган артистларны алар бик юморлы, тормышка юмор белән карый белә торган, үзенә юмор белән карый белгән артистлар гына уйный аладыр дип уйлыйм комедия жанрында. Елатырга тамашачыны бик нык зур көч кирәкмидер ул. Мин үзем не драматик актриса дибрәк исәплим, но шуңа карамастан комедияда яшәргә уйнарга туры килә. Менә көлдерергә, көлдереп кара тамашачыны. Әйе. Ансы бик авыр, бик авыр. Шуңа күрә ул элек-электән бик авыр жанр дип тиккә исәпләнмәгән комедия. Рәхмәт зур. Киләсе соравым, характерыгызны 5 төрле сүз белән сурәтләп әйтегез әле. 5 төрле сүрәт.
Биш төрле сүз белән сурәтләрдә. Менә мин үземне әйтәләм инде. Менә сез бит инде танышканда мине әйттегез, кичә Фатимада әнисен уйнадыгызмы димәйме? Ул безнең Айсылу Гумерова, шундый без Айсылу белән бер төрлерәктер инде. Шундый эмоциональ. Әйме, шундый менә теге коня на скаку остановит, урысча әйтмәшле, менә үзем шундыймын. Шул ук вакытта мин бик йомшакмын. Шундый менә куркакмын. Шул ук вакытта куркакмын. Уйланып калам. Шул ук вакытта мин менә шундый менә теге дөньяны менә шайтып китерә торган кешемендер дип уйлыйм инде. Давылда булып китәм, йомшакта булып китәм, җылап та китәм. Тормышта шул артистка. Менә тормышта мин, наверное, больше артистка. Менә шундый үземне аңлап та бетерелмәгән шундый менә эмоциональ состояниеларда булып алам инде мин. Мин бит әле театрда артистка гына түгел, труппа мөдире булып эшлим. Шуңа күрә минем кул астында 46 артист. Күп чакта мин эндәшмичә тукталып калырга тырышам, кеше күңелен артистларның рәнҗетеп куймыйм дип, ашыгып эмоциональ чакта әйтелгән сүзләр алар кире алынмый. Шушы эшкә килгәннән башлап мин 2 адым арткарак чигенеп ситуациягә карарга да өйрәндем. Ферзат Фаришка рәхмәт. Ул тормышта миңа бик нык ярдәм итә шушы хәл. Кызу чакта эндәшми калу. Соңнан борылып карыйсың, ул бер нәмәдә кирәкле дә булмаган икән хәл. Шуңа күрә түземлелегем дә бар, дуамаллыгым да бар. Усаллыгым да җитәрлек. Йомшаклыгым да үземчә. Һәм шуларны висада тигезләргә тырышам. Үзем белән контрольны югатмаска тырышам. Менә шул. Бүтән качестволар, сыйфатлар бар миндә. Аллаһ Тәгалә биргән. Ну, менә бу эштән туктамасын. Теге кеше үзен читтән күрә белергә тиеш дип әйтәләр бит инде. Ләкин без һәр вакыт үзебезне читтән күреп бетерәлмибез. Һәм мин шундый, мин әйбәт дип утыру тоже дөрес түгел бит инде. Минем үземә калса, мин үз сүзле кире. Минем теге гороскоп буенча да мин Козерог, менә шул Козерогта булган бүтән сыйфатлар миңа туры килә, алама сыйфатлары. Һәм шул вакытта мин җылак, сабыр, түгелеп елап алырга мөмкин. Ну, алдыма ниндидер максат куям икән, ул максатыма ирешергә тырышам. Рәхмәт. Тормышта алама кеше булмый дигән кебек. Без барыбыз да үзебезнең Эш сүз белән генә әйткәндә кызлар әйтегез әле мин кем? Харизматичныймындыр инде үземчә уйлыйм. Эшкә караганда кулымнан ни килә, эшләр бүтән эшкә дә нинди генә эшне алсам да тотып эшләпгә тырышам, ярдәм итәргә тырышам кеше буларак. Һәм инде әйтәсем килә, нинди генә ситуация булмасын, кеше булып калырга тырышам. Шул теге әйтәләр, өстенлек дөньяда кешене рәнҗетеп яшәү ямьсез, килешми, барыбер аның азагы бар. Шуның өчен дус булыйк. Дөньялар тыныч булсын. Безнең Татарстан белән Башкортстан арасындагы дуслык күпере бер кайчанда суыкмасын. Сез безгә кунакка килегез, без сезгә кунакка килик. Без яратабыз. Безнең гастрольләребез дә шуны дәлил. Казанга килү безнең өчен зур бәйрәм. Рәхмәт зур. Менә инде күз алдыгызга китерегез. Сезнең яныгызга бер шәкерт килә һәм әйтә, менә бу дөньяда яшәргә өйрәт әле мине ди. Һәм менә иң беренче аңа әйткән дәресегез нидән башлар идегез? Өйрәтергә. Мин әйтер идем, үз-үзегездән башлагыз дип. Үз-үзегездән башлагыз, үз өстегездә эшләгез. Күп итеп китап укыгыз, шигырь укыгыз, һәм шунда аның табырсыз юлын. Минем әйтәсем килә инде. Менә мин балалар белән занятияларда да әйтәм инде, иң башта без бер-беребезгә булышырга тиешбез. Менә иң башта бер-беребезне күреп, Фина Мансурның әйтмәшә, үзегездән башлап, шуннан инде бер-берегезне күреп, булышыгыз бер-берегезгә. Шуның өчен туганбыздыр дип уйлыйм мин. Менә шул бер-беребезгә булышып, бер-беребезгә яратышып яшәр өчен дип уйлыйм. Әйбәт,
Әйбәт акыллар бирегә инде. Аламалыкка булай далар өйрәнә. Тиз, шулай бит. Үз телеңне, үз гореф гадәтләреңне, үз милләтеңне онытырга тиеш түгелсең. Менә малайларым, улларым үсте. Ха кайгырам, куркам. Татар булсын, мусульман булсын дибез инде күп шуны сөйлибез. Шуның өчен Әсекеләнде яшьләр аламалыкны тиз табалар. Шуның өчен акылга, тәртипкә менә ничек безнең кортәтәйләребез, нәнәйләребез өйрәткән. Без аларны яшь чакта, шук чакта исәпкә алмасак, хәзер менә ули үзебез шушы яшькә җиткәч инде уйландыра. Рәхмәт. Менә минем үземә шәхсән доброта җитми кебек. Шуңа күрә мин игелекле булыгыз дип әйтер идем. Игелек. Рәхмәт. Менә инде алып баручыларның хәзер бик популярны бит инде китаплар турында сорау бирергә. Менә инде китап укыйсыз дип, нәрсә укырга яратасыз дип. Минем дә сорауым хәзер китапка бәйле була. Менә кайсы Башкортстан язучыларының әсәрләрен укырга кирәк? Менә бөтенсен укып бетереп булмый инде гомумән. Ниме китаплар укып, менә сезнең өчен 3 әсәр, менә Современныймы? юк, менә нинди җаныгыз, просто нинди әсәрләр тәкъдим итәр идегез укучылар өчен? Башкортстан? Башкортстан язучылары. Беренче Мостай Кәрим. Менә бергә әйттек. Менә минем өчен Мостай Кәрим. Чөнки мин Исрафилов Рифкат Вакиловичта укыдык. Менә безне урыс классикасы буенча Чехов, Антон Павлович Чехов буенча өйрәтте бит инде. Менә үзебезнең авторлар Мостай Кәрим. Менә мин кычкырып әйтеләм Мостай Кәрим. Юк, әсәрләр исеме, исемләре. Менә күңелегезгә кирип калган менә. Менә минем үземнең озын балачак. Менә анда шул тиклем философский менә бүгенге тормышта нинди сорауларыгыз бар? Шунда барсын да шунда табасыздыр дип уйлыйм мин. Менә ярату. Илеңне ярату. Ата-анаңа. Бөтенесе дә анда салынган. Кызларым, Давай, Мәли. Мин шәһәр читендә яшим. Шәһәр читендә яшим. Ярты гомерем ошында үтә. Пробкада. Шуның өчен китап укырга да вакыт юк. безнең Яңа пьеса чыгарды гәл менә 4 көн эчендә генә кирдем срочно гына. Шуның өчен яшь язучыбыз Айгиз, Баймөхәммәтовның әсәрләрен балачак. Менә бүгенге көндә дип әйтәсем килә инде. Авторлар белән укып, нитеп, ничектер ул менә интернет безнең шуңа күрә китапларга бик якын килмибезме инде без инде дип әйтәсем килә. Менә минем өчен шул классик әсәрләр якынрак инде менә. Ничектер якынрак классик әсәрләр. Менә шуңа күрә мин күбрәк шул классика буенча дип укыганда да, әле дә дип уйлыйм инде. Вот шул, Тукай безнең үзебезнең яраткан бит инде. Менә Пушкин кебек кайсы бер чакларда шундай булып китә миңа кыен шул Тукайның шигырьләрен алып укыйсың да инде ничектер якын булып китә. Пушкиннар, менә шул классикага мин йөрәгем якынрак дип әйтәсем килә үземнең. Классик әсәрләрен укырга. Классик әсәрләрен укырга кирәк дип уйлыйм. Классик әсәрләрен. Чөнки анда шул тиклем философия көчле, гениальность көчле дип әйтәм. Рәхмәт. Менә үзегез китап язган булсагыз, ул китапның исемен ничек атар идегез? Мин иң башта беләсең нинди китап язарым. Менә мин бәхетле дигән. Бәхет турында. Чөнки бүгенге көндә кеше мәңге бит инде бәхетле булырга тырыша. Ул бәхетле булырга тиеш. Мин шул бәхет турында язар идем китап. Мин әлдә бу дөньяга килдем әле дип язар идем. Шул матурлыкны күрдем әле. Мин нурдан ярылган дияр идем. Сез ничек атар идегез үзегезнең Мин китабыгызны? китап язмас идем. Менә
менә сез бәхет темасына кагылдыгыз, әмма киләсе сорауым да шуның белән бәйле иде. Нәрсә ул сезнең өчен бәхет? Теге беләсезме? Теге менә примитив җавап булмасын өчен, теге менә гаиләм аны саңлашыла бит инде, диме? Ә менә башка яктан, менә күзлектән карасак, бәхет сезнең өчен нәрсә? Менә үзегезнең эштәге фәлсәфә күзлегеннән карасак. Менә минем өчен мәсәлән, мин үзем Нәрсә сезне бәхетле иттерә? Әгәр мин үзем белән, күңелем белән канәгать булсам, ул бик сирәк була торган халәт минем. Менә мин шуның белән бәхетлемен. Бәхетле дип әйтәләм. Һәм кай вакыт шушы бәхетемә күз тимәсен дип әйтеп куям. Узаграк сузылсын иде дип әйтеп куям. Рәхмәт. Сез бит әйтмәскә куштыгыз улай берне. Мин бәхетле, чыннан да мин бәхетле. Бүгенге көндә төпчек кыз булып туганга, әниемнең, әтиемнәрнең 7нче бала булып. Бүгенге көндә гаиләм түгәрәк, тормыш җил яңгырдан саклый торган тормыш иптәшем бар. Үземнең йортым белән 2 улым, 2 күз нурым бар. Денислам, Даниярым бар. Яраткан театрымда гөрләп бүгенге көндә халык артисткасы, Татарстанның атказанган артистка дигән зур исемнәр алгач, авылдан чыккан балага үз тырышлыгым, үз көчем белән нинди зур бәхет. Уйнарга бармак тулмый рольләрем бар бик күп. Аллага шөкер. Иң мөһиме дөньялар күрә бергә генә кирәк, канәгать булырга. Дөньялар тыныч булып, моны афат җирләр үтеп китеп, сугышлар үтеп китеп, бетеп, егетләребез исән сау кайтсын киткәннәр менә. Шуннан шул инде зур бәхет бүгенге көндә. Шул. Рәхмәт. Минем өчен бәхетсезлек булмау минем өчен зур бәхет. Кызык җавап. Рәхмәт. Иртән торып кояшны күрү минем өчен зур бәхет. Уйс примитив булып яңгырасын ул. Минем өчен нык зур бәхет ул. Аягыма басу. Якыннарың исән сау булу ул чын-чынында зур бәхет. Менә авырып кына китсәк тә, бүтән бәхетең, бүтән тормышың шелпәрәмә килә. Тормышта канәгать булып яшәү ул үзе зур бәхет. Булганына шөкер итеп. Менә шулай. Минем өчен урысча әйткәндә быть в своем предназначении. Менә Ходай сиңа бирә, менә шул булышу турында бит инде бер-береңә. Үзең нәрсә белән якын кешеңә, кемгә кирәк шуңа булышып яшәп, в своем предназначении булса, менә шул миңа зур бәхет. Рәхмәт. Менә бит инде Рәсәйнең алтын тавышы дип Николай Басковны әйтәләр, име бит. Ә менә Нур театрында алтын тавышлы артистыгыз бармы сезнең? Бездә алар барысы да алтын тавышлылар. Шөкер, театрыбыз моңлы. Моңлы, җырлы, җырчылар белән тулы. Менә Гүлназ Биктимирова үзе. Юк, менә киләсе уеным минем җырга багышланган, шуңа күрә мин төгәллим. Гүлназ Мухаммадиева. Биктимирова, Дамира Саитова. Менә Галия Бану да Гүлназны җырлаганнарын, уйнаганнарын. Алла берсе, җомга көнне ялгышмасам, Һәм инде уенга күчик. Уенның кагыйдәләрен әйтеп китәм. Мин танылган, барыбыз да белгән җырларның куплетынмы яки припевынмы русча әйткәндә рус теленә тәрҗемә иттем. Мин сезгә аларны урыс телендә укып китәм. Сезгә инде аларны тәрҗемә итеп җырлап бирергә кирәк булачак. Бу барлык җырчыларда сез белгән җырчылар, барыбыз да яратып тыңлап йөргән җырлар. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Почему грустишь, смотря в зеркало, считая свои седые волосы? Может быть, ты специально так делаешь и хочешь узнать мое мнение? Не думай, что стареешь, не терзи мне душу. Для меня ты, как всегда, молода и красива. А юк, шо? Җырлатырга идем башта. Бу сезнең, бу Башкортстанның җырчысы, бик танылган, Татарстанда да аны бик яратып тыңлыйлар, беләләр. Почему ты грустишь, смотря в зеркало? Считая свои седые волосы. Бар анды Картаямын инде дип. Бер-ике ноталары шул җырныкка иде. Для меня ты всегда
Яшьләр, шулмы? Бу җыр әйтик 2007-2008 елларда чыкты ул. Ул җырчы менә бу җырны җырлаган җырчы. Җырчысын таңлатыгыз. Җырламыйчагыз. Юк, монда уйның кагыйдәсе үзенчә бит монда. Урыс теленнән тәрҗемә итеп җырлап бирергә кирәк. Почему грустишь, смотря в зеркало? Менә бу юлны тарчага тәрҗемә итегез һәм беләсез инде сез ул җырны. Чәчемне тарыйм әле. Юк. Көзгегә карап ник моңаясың, әйме? Моңайма әле күзгә. Әйе. Почти угадали, Руся. Бик авыр сорау булды бит әле бу. Әйтик, ярый подсказка, ул җырчы көч турындагы җыр белән танылыр китте. Алтын фәтфәүрәм, көзнең миңа соңгы. Сезнең тавышыгыз искиткеч. Монда сезне җырлатырга исәп, мин сезгә булышып кына җибәрүм иде. Ул танылган җырчы. Ярый, Гүзәл Әхмәтованың җыры бу. Бу бик танылган җыр. Почему грустишь? Картаям дип үзмәле үзәгемне, минем өчен син һаман яшь, син һаман чибәр. Ну, менә бит, ни көзгегә карап моңа ясың, ак чәчләрең кат-кат саныйсың. Менә бит, почему грустно смотришь в зеркало, считай свои седые волосы. Козанларны тыңлайбыз. Козанга келсек диск жыйып, кассета жыйып койтайды. Козанларынан біз тыңларга тырышабыз. Без инде киресенчә Зейнеп апаның жырларында өскөн Әйе. кишибиз Саутовдун. икенче җырга күчәрбезме? Әйдәгез. Пришел к тебе, я милая, мой прошлый путь. Кем җырлый әле аны? Әйе, җырның исеме? Сиңа килдем икән. Әйе, нәкъ дөрес. Киләсе җыр. Увидев тебя, я начал гореть и не смог сказать заветные слова. Несказанные слова о любви сжигают мое сердце. Әйтелмәгән мәхәббәтем. Әйе. Әйе, onlar булган көндә спектакль премьер уйнадык бит әйе, шул хәтерләп торып. Ярый. Давай итәбез. Я не скучаю по своей молодости. Я скучаю по нему, но он не возвращается. Как вода течет обратно, солнце не сходит дважды. Скучаю по своей молодости. Если даже буду скучать, он не вернется. Как вода течет обратно, солнце тоже не всходит дважды. Не заходит. Ухат уйлагандай бу. Сулар кире Бу акмагандай җырчы кояшта. бу җыр белән 2000 еллар башында танылып китте. Я не скучаю по своей молодости. Я скучаю, но он не возвращается. Как вода течет обратно. Мин сагынмыйм яшьлегемне, сагынсам да кайтмый ул. Әйе, кем җырлый? Айдар Галимов. Җырның исеме? Сулар кире акмагандай, хыял кире кайтмый ул. Мин сагынмыйм яшьлегемне. Бәхет бит ул дип. Бәхет бит ул. Әйе. Киләсе җырыбыз. Эй, путник, куда ты идешь? Заходи, отдохни, ты, наверное, устал. Может, переночуешь? Если ты послан мне судьбой, выпьем чаю, поговорим от души. Может, поживешь у меня, пока с деревьев не упадет листва, не спадет листва. Юг. Эй, путник, куда ты идешь? Моңсу җыр бу.
Эй, путник, куда ты идешь? Заходи и отдохни. Ты, наверное, устал. подсказка нешенче жылда? Шул 2000 жыллар баш. 90-нчы 2000 жыллар баш. 17 жыл эшлеп. Барыбызның да яраткан җырчысы ул. Аны яратмаган, ул җырчыны яратмаган кеше юктыр дип уйлыйм мин. Юк, Ира, әйе, аның җыры. Эй, путник, куда ты идешь? Дип җырлый ул, ләкин татарча гына тәрҗемә итсәгез. Путник кем ул? Әйе, нинди җыр? Җырлап та күрсәтегез. Бик искиткеч җыр ул аның. Юш, әйе, башлап җибәрә ул шулай җырын. Юш, анда тагын да авыррак була, шуңа күрә башын ырдым. Менә шулай ук башлана да инде ул. Белмисезме? Эй, юлчы, кая бар? Припевын шул төшүннән дә башлагызлар Бу җырны дәвам итәм. Так, эй, юлчы, кая барасың? Кереп хәлал арасың, бәлки кунып та алырсың, Ходай кушып яры булса. Дәвам итәбез. Клибыда чыкты. Әйе, юлда искиткеч, шундый тетрәндергеч, шундый. Әйе, бик шундый эчтәлекле җыр ул. Аның теге сюжеты бар, шуңа күрә ул мине үзенә җәлеп иткәндер инде. Вот. Һәм шуны да мин сез белерсез дип уйлаган идем. Ярый, дәвам итәбез. Всю жизнь я ждала этой любви, спрашивая у своей судьбы. В желтую осень терпением ждала. Хания Фархи. Әйе, нинди җыры? Әйе, дөрес. Дәвам итү. Җырлап күрсәтегез инде. Михания апаның клебында төшкән иде. Әйе, шул җыр. Кушымтасы соңгы ялыкын, соңгы сөюләр бу. Ярый, җырның исемен булса да әйтеп китегез инде, зинһар. Шунда белмисезме? Мин беләм, мин сезне тикшерәм. Соңгы вакытта. Соңгы яки балкыш түгел. Куплетның икенче сүзе. Соңгы. Ялыкын, соңгы. Язмыш? Сөю. Шуны да белмисез. Киләсе җыр. Сколько бы я ни пыталась тебя забыть, с сердца ты все же не уходишь. Жизнь моя течет, как ручей, только тебя не хватает в моей жизни. Тоқталдықмы? Менә теләсәм дә Юк, моңсу җыр бу. Ярый, подсказка тагын бер әйтәм, Гүзәл Уразованың репертуарыннан. Сколько бы я ни пыталась тебя забыть, с сердца ты все же не уходишь. Жизнь моя течет, как ручей, только тебя не хватает в жизни моей. Соңгы тапкырдан күрдем. Моңсу җыр. Әйе. Синең башка иркәм, синең башка. Йөрәгемдә аңлар кем генә. Әйе, бу Гүзәл Уразованың син җитмисең җанга дигән җыры иде. Һәм инде соңгы җырыбыз. Рябина горькая, говорят, рябина горькая. А я нашел самое-самое сладкое. Но смогу ли я защитить ее от холода? Не могу сказать я этого. Ойгөл Сағанбаева җырлый. Оны да белмим дип әйтмәгез генә инде, зинһар.
Рябина горькая горит. Рябина горькая, говорят. Рябина горькая. Миләш ащы диләр. Иди. Жырлап та күрсәтсәң. Даже сүзсен ничегә урысчасы? Рябина горькая, говорят, рябина горькая. Оши миләш диләр, оши миләш. Миләш ашы диләр. Иди. Миләш ашы диләр. Иди. Бunda тора җырын беләм инде җыр икән. Җырлый алмыйм. Яхшы, миләш ощы дип атала бу. Онысын дөрес әйттегез. Беләбез бит. Ләкин җырлап бир алмадыгыз. Ие. Келе. Ие. Я победила дружба. Ярый. Уен өчен рәхмәт. Һәм инде соңгы соравым тамашачыларга теләкләрегез. Бер сүз белән әйтегез. Әйдәгез, бер сүз белән тәмамлап безнең тамашачыларыбызга теләкләребезне. Безнең әле гастрольләребез дәвам итә. Без аларны көтеп калабыз. Исән сау булсыннар, яратып, яратылып, бер-берсенең кадерен белеп, бер-берсен саклап яшәсеннәр. Бу матур тормышта. Амин, шулай булсын. Сезгә дә зур рәхмәт әйтәсем килә үземнән. Килгәнегез өчен, булганыгыз өчен зур рәхмәт. Безне һаман да шулай гастрольләр белән сөендереп торыгыз. Ярый. Уфага килсәгез, Рәхмәт. Нур театрына кермичә китмәгез. Обязательно. Шушы битләмәләр хәл булды. Үзегез сезгә дә зур рәхмәт. Рәхмәт. Үзенчәлекле булды. Әйе. Әйе. Көтеп калабыз.